Sahnada Bika Fest 2015 җиңүчеләре Джуна төркеме. Хәзер каршы алыгыз. Сезнең алдыгызда Bika Fest 2016 финалистлары. Hayırlı kеш, hürmetli dostlar, biz sizni Rüstem Bikmullin ismindagi 15-chi Respublika ko'lam jir ham shi'riyat yoshlari Bika Fest festivalining gala konsertida ko'rishimizga bek shodmiz. Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на гала-концерте 15-го Республиканского молодежного музыкально-поэтического фестиваля имени Рустема Бикмуллина Bika Fest. Быел фестиваль юбилейлы 15-нче тапкыр уздырыла. Оештыру комитеты Татарстанның төрле районнарыннан һәм якындагы төбәкләрдән 200-дән артык гариза кабул итте. Кичә Сәләт йортында 100-дән артык катнашучылар жюри агзалары каршында шигъри һәм музыкаль юнәлешләрдә чыгыш ясадылар. Ә инде бүген аларның иң-иңнәре сезнең каршыгызда басып тора. Тиздән алар чыгышлары белән тамашачыларны канәгатьләндерәчәк һәм инде барлык җиңүчеләрне көтелгән дипломнар белән бүләкләү көтеләчәк. В этом году фестиваль проходит юбилейный 15-й раз. Оргкомитет фестиваля принял более 200 заявок с разных уголков Татарстана и ближайших регионов. Вчера в Доме Сәләт более 100 участников показали свой талант многоуважаемым членам жюри в поэтическом и музыкальном направлении. А сейчас перед вами на этой сцене стоят призеры фестиваля, которые сегодня покажут нам свой талант и получат долгожданные подарки, призы и, конечно же, дипломы. Bika Fest турында әйтеп китсәк, фестиваль 2001 елдан алып Сәләт берләшмәсенең бик якын һәм кадерле дусты, Сәләтле Бард Рөстәм Тәлгать улы Бикмуллинның исемен мәңгеләштерү максаты белән оештырыла. Инде 15 ел рәттән моң, шигърият, җыр, барды җырларын сөючеләр үзләренең сәләтләрен күрсәтергә дип шушы Bika Festка җыелалар. Bika Fest фестиваленең оештыручылары ул да булса Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы, Казан синтетик каучук заводы, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты белән Сәләт Татарстан Республикасы Яшьләр иҗтимагый фонды. Хәзер бирегә гала-концертны тантаналы рәвештә ачып җибәрер өчен Россия Федерациясе Дәүләт Думасының 7-нче чакырылыш депутатын Бариев Марат Мансур улын чакырабыз. Шулай ук Сәләт фондының генераль директорын, Сәләт проектлары җитәкчесе Җәүдәт Шәүкәт улы Сөләймановны чакырабыз. Куй алкышлар астында рәхим итегез. Шушы олуг шәхесләрне катырак, кайнаррак итеп алкышлыйк әле. Җәүдәт абый, рәхим итегез. Сәлам барыгызга. Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Бик шат күрергә барыгыз. Рәхәтләнеп, һәрберегезне аерым күреп, сәхнәдә басып торам һәм сезнең белән бергә рәхәтләнеп, тәм-тамам белән бу күренешкә шатланып,
Әле генә кер алдыннан миннән Татар-Информ журналисты сорый, Җават абый, бу форумның, фестивальның үзенчәлеге нәрсәдә соң? Минем исемә төште сорау 2002 елда бер сорау биргән иде. Татарстан яшьләре газетасы журналисты Җават абый, бу форум башланды, фестиваль озакка барыр микән? Минем җавабым булды, менә без үзебез исән вакытта, мин үзем исән вакытта бу фестиваль яшәячәк. Аллаһка шөкер, фестиваль яши, үсә һәм нәрсә шатландыра күңелне, һәм аның алга таба да яшәячәгенә нәрсә ышандыра, бу фестивальне яшьләр үзләре оештыра. Яшьләрне шунда туплый. 50-нең теге ягына чыккан булса да, кайберләре бәлки артыграк булса да, әмма күңелләре белән яшь булган, инде нигездә гомумән яшь иң затлы жюрины туплый. Һәм үзләре шул яшьләр бу фестивальне шулай катнашып, катнашучылар булып дәвам итә. Менә ул бик матур күренеш. Мин менә бу журналистка шуны әйттем. Менә аның үзенчәлегенең берсе бу форумны, бу фестивальне яшьләр үзләре инде оештырып, үзләре алып баруында. Аның тагын бер бик зур мәгънәсе һәм үзенчәлеге һәм кирәклеге ул яшьләрнең менә нәрсәне күрүе. Кеше китте. 15 ел Рөстәм Бикмуллин безнең белән түгел. Әмма ул безнең белән. Рөстәм Бикмуллин яши. Әгәр син яшьләр белән булсаң, әгәр син яшьләргә ярдәм итсәң, хәленнән килгән кадәр нәрсәдер аларга булырсың, син яшәячәксең. Менә шундый фикерне яшәтү өчендә шундый фестивальләр кирәк һәм аның тагын бер шундый эчке үзенчәлеге. Һәм тагын үзенчәлеге бар. Күп әйтмим менә бусын әйтәм. Аның үзенчәлекләре күп, сез истәп тә әйтә аласыз, әмма бу башка конкурслар, форумлар, фестивальләрдән аерыла нәрсәсе белән. Бу гаилә форумы, гаилә чарасы. Без бер гаилә булып утырабыз. Каян гына килсә дә, бу ябык форум түгел. Бу ачык форум, ачык конкурс. Монда кемнәр дә килә. Америкадан катнашсыннар. Башка кешеләр катнашсын. Милләткә аерылу юк. Әмма аның шунысы бар. Монда әзрәк кенә тезләр калтыраса да, әмма монда барып чыгып басасың, үзеңнең әтиеңнең, абыйларың, апаларың һәм дусларың янына чыккан кебек бит. Барыбер бар шундый теге, моннан башка сәхнәләргә чыкканчы, монда әзрәк чыгып алу. Менә шунда чишмә сулары белән кыйнап алу. Мондагы безнең кул чабуларга без тырышырбыз бүген кул чабуларга. Ул һичшиксез ныгыта. Минем аңлавымча ул сезгә көч бирә, алга таба. Менә Энҗан әйтә ала торгандыр. Энҗи инде ул безнең монда сәхнәдә кичкенә генә яшь кенә булса да, инде нык басып тора һәм рәхмәт аңа безгә кайтып, безнең гаилә белән бергә катнашып, мин инде Җават абый әллә кайларда, мин хәзер Мәскәүләрдә чыгышасым дими, безнең белән бергә менә гаилә бәйрәмендә. Һәм беләсез, менә шул сәхнәдә инде безнең канатларын яхшы киң җәеп оча торган кошларыбыз бар. Моннан теге беренче җырларын, беренче шигырьләрен башкарып. Ул Илназ Сафиуллин инде бүген безнең поп-звезда инде ул хәзер. Аны башкача әйтә алмыйм. Хәзер жюри әгъзасы. Горурлыгыз. Айдар Сөләйманов. Ул барыбер Төрки Вижннар әйтик, безнең катнабыз. Йолдыз Миннуллин әйтик, шигырьләрдә. Ул безнең йолдызыбыз бит ул. Алар бәлки башкача да үскән булырлар иде. Әмма без горурланабыз. Алар беренче адымнарын менә шул гаилә сәхнәсеннән безнең белән бергә ясадылар. Менә шул рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт оештыручыларга, яшьләр үзегезгә, рәхмәт катнашучыларга. Сез афарин булдыргансыз, башкаларга хәтта җиңеп тә. Ул җиңү дигән әйбер относительно әйме. Тегеләр дә җиңүчеләр катнашканнар. Алар да монда килмәгән булсалар да бәлки аларга да рәхмәт.
һәм сезгә аеруча катнашучылар. Рәхмәт, афарин, һәм зур рәхмәтне мин һәрвакыт әйтәм. Безнең жюри ул иң әйбәт жюри. Дөньядагы иң көчле жюри, иң матур жюри. Мин әйтергә тиеш рәхмәтемне Айдар Фәзрахманов ул беренче жюри рәисе булып, беренче жюриларны оештырып, үз артыннан алып барып дигән әйтегендә оештырды. Һәм аннан соң эстафетаны Рима апабыз Ибрагимова алып, ул оештыручы булды. Хәзер менә бүгенге жюри. Менә мин күрәм, минем дусларым һәм көчле шәхесләр утыра. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Килгән кешеләргә дә бик рәхмәт. Җәүдәт абый, сезгә дә рәхмәт. Хәзер инде сүзне без бирәсебез килә Марат Мансурович сезгә бер-ике сәламләү сүзләр өчен. Хәерле кич, кадерле дуслар, кунаклар, фестивальдә катнашучылар, оештыручылар, әлбәттә җиңүчеләр. Фестивальне шушындай үзенең түгәрәк датасына, юбилеена килеп җитүе, 15 ел, 15 еллыгына килеп җитүе, инде ул үзе бер зур бәя бу фестивальгә. Менә андый безнең республикада да, илдә дә андый фестиваль шикелле әйберләр күп оештырыла, әмма ләкин аның менә тормышы һәм тормышта баруы бик күбесе тиз бетәләр, менә халыкка кирәге, халык яратканы, алары яши бара, үсә бара, һәм инде 15 ел булганына ул үзе зур бәя һәм зур нәрсә дип әйтик, кирәклеге яшьләргә, татар яшьләренә кирәклеген күрсәтә. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен менә оештыручыларга. Беренче чиратта әлбәттә Сәләт үзәгенә, Сәләт фондына һәм аларның дусларына, Сәләт дусларына, монда башка оештыручыларга шушы фестивальне алып барган өчен. Чыннан да фестиваль ул безнең яшьләребезнең иҗатына күрсәтми һәм менә теләгән яшьләргә сәхнәгә чыгарга мөмкинлек кенә бирми, зур йолдызлар да үстерә. Кичә генә Мәскәүдә безнең республика президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов Мәскәүдәге татар һәм Татарстан яшьләре белән очрашты. Сез укып, ишетеп беләсездер. Һәм Мәскәүдәге Корстон отелендә булды ул. Һәм шунда анда әлбәттә концерт та булды. Яшь җырчылар, биючеләр, татарлар, Мәскәү татарлары, Казаннан да килгәннәр үзләр иҗатын күрсәттеләр. Һәм шунда сүз чыгып китте. Менә Казанда, Корстонда Илназ Сафиуллин беренче булып санала. Җәүдәт абый әйтмешли, поп-звезда дип. Самигуллин турында да сүз чыкты. Шуңар мин горурланып тыңлап тордым. Менә Сәләтнең җимешләре, Сәләт ярдәм иткән яшьләр хәзер менә шундый дан алган сәхнәдә дә. Әлбәттә бу Сәләт өчен бик зур нәтиҗәләр. Һәм аерым рәхмәт әйтәсем килә шуның өчен, нәкъ 30 ел элек 86 елның ноябрендә, менә шулай бу тур килде. Без Рөстәм Бикмуллин белән таныштык, бергә эшли башладык. Ул чакта да ул вакытны Сәләт оешмасы юк иде, әмма ул чакта да яшьләр оешмасы бар иде, шәп кенә комсомол дигән. Без шунда бергә эшли башладык. Мин Казанда, ул Нижнекамскида, һәм без бик еш аралашадырык, фикер алышадырык, бер-беребезгә кунакка йөридек, һәм ул бик ачык кеше иде, бик булган, бик яшьләргә үрнәк булып яши торган шундый безнең халкыбызның егете иде. Кызганычка каршы менә ул хәзер безнең белән түгел, әмма менә Сәләт дуслары, Рөстәмнең дуслары шушы фестиваль аркылы аның исемен бүгендә истә тоталар. Шушы фестиваль буларак Рөстәм безнең белән
Анын анда фойеда фотолары да, достары да, менә шулай үзебезнең дустыбызның, үзегезнең дустыгызның, укытучыгызның исемен шулай онытмаган өчен, алып барган өчен сезгә бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Инде җиңүчеләрне әлбәттә мин тәбриклим һәм сезгә дә бу уңышларыгыз актык булмасын, әле яңадан тагын зур уңышлар телим. Сәхнәдә дә, сәхнә читендә дә, укуда, эшегездә сезгә зур уңышлар. Сез монда сәхнәгә чыгуыгыз бүген җиңүчеләр булып Бикафест фестивалының инде бу бик зур җиңү. Тәбриклим сезне. Рәхмәт сезгә, Марат Мансурович, сезнең хәерле теләкләрегез өчен. Хөрмәтле дуслар, бездә әле тагын бер сөенечле хәбәр бар. Шуның өчен мөмкин булса, Җәүдәт абый, сез үзегез чакырып алсагыз да була. Безнең киләсе хәзер бүләкләнәчәк безнең кунагыбызны. Кемне чакырып алабыз, хөрмәтле дуслар? Бу кадәр Илназ Сафиуллин турында күп сөйләгәч, ул чыгырга тиештер инде монда. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле алкышларыгыз астында танылган татар эстрадасының танылган җырчысы, автор, башкаручысы Илназ Сафиуллин. Иң мөһиме сәләт егете Илназ Сафиуллин. Әйдәгез кайнар итеп алкышлап аны бирегә каршы алыйк. ВМК студенты, минем дипломнигым дип әйтәм, а Венера Ганиева әйтер, юк, минем дипломнигым дип, ну менә безнең икебезнең дә дипломнигыбыз. Илназ Сафиуллин. Һәм инде сезгә диплом өстенә тагын бер диплом бүләк итәчәкбез. Хөрмәтле дуслар, сезнең куе алкышларыгыз астында Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы мактау грамотасы белән җырчы Сафиуллин Илназ Зиннур улы татар җыр сәнгате үсешенә зур өлеш керткәне өчен бүләкләнә. Татарстан Республикасы Мәдәният министры Сибгатуллин Айрат Миңнемулла улы. Менә шундый матур министр имзасы төшерелгән мактау грамотасы белән Илназ Сафиуллин бүләкләнде. Истәлеккә фото. Һәм без чарабызны алга таба дәвам итәбез. Сәйи. Зур рәхмәт, шын күңелдән, ул көтелмәгән хәбәр дөресен әйткәндә, бу киләсе эшчәнлегемдә миңа калса һәрбер ниндидер менә шундый мактау грамоталары, шундый бүләкләр, ул әлбәттә иҗат кешесен алга таба үсеше өчен, алга таба иҗат итәр өчен зур этәргеч булып торадыр дип уйлыйм. Һәм инде мең рәхмәт шын күңелдән Марат Мансурович, Җәүдәт абый сезгә, бүтән сәләткә әлеге фестиваль ул минем иҗатымның нәкъ менә шишмә башы булып торды. Һәм инде мин бу фестивальгә мең рәхмәтлемен. Рәхмәт сезгә, дуслар. Алга таба бергә булыйк, бергә эшлик, бергә иҗат итик. Барлык катнашучылар әлеге фестивальдә, менә барлык катнашучылар, хәтта финалга чыкмаганда катнашучылар, алар җиңүче булып торалар. Яшьләр, иң мөһиме, бер кайчан мөмкинлегегезне кулыгыздан ычкындырмагыз. Үзегез сайлаган юл белән һәрвакыт барыгыз. Тырыш булыгыз. Рәхмәт, татарлар алга. Рәхмәт Илназ Сафиуллин, сиңа шундый матур хидаят, нәсихәт сүзләрең өчен. Һәм инде барлык мәртәбәле кунакларыбызны без сәхнә турында сезнең алкышларыгыз астында озатып калабыз. Бик зур рәхмәт, менә шундый матур сүзләр белән хәер фатиханы алдык һәм алга таба фестивалебезне дәвам итәбез. Шулай ук финалистларга да зур рәхмәт, әлегә без аларны әзерләнү өчен сәхнә турынан озатып калабыз. Сезнең алкышларыгыз астында әлбәттә. Катнашучыларның әлеге мизгелләрдә тез буыннары калтырыйдыр, кемнең хәтта тавышлары да калтырыйдыр. Тик шулай да без ышанабыз. Алиса, менә без инде үзебез дә синең белән 3нче ел дәвамында шушы фестивальне алып барабыз. Минем һәр вакыт менә шушы сәхнә турына чыкканда үземнең дә аякларым калтырап ала. Шуның өчен әле безнең яшь, талантлы, сәләтле татар яшьләренә, егетләренә, кызларына без инде уңышлар телибез. Алла буйрса, алар әле тагын үзләрен күрсәтеп үтәчәкләр. Без исә, хөрмәтле дуслар, алга таба дәвам итәбез. Белгәнебезчә, Бикафест 2 көн дәвамында уза. Кичә Сәләт йортында 100дән артык катнашучы жюри әгъзалары каршында чыгыш ясады. Инде хәзер аларның иң-иңнәре шушы сәхнәдә үзләренең җыр биюгә, шигърияткә осталыкларын күрсәтәчәкләр. Димәк, Алиса, кыскача әйткәндә,
Без башлап җибәрәбез, дуслар. Сәхнәдә Айнур Каюмов, татар халык җыры Зөләйха. Хәерле сәгатьтә. Сезнең өчен җырлады Айнур Каюмов. Хөрмәтле килгән кунаклар, каршы алыгыз. Сәхнәдә Гизадуллина Дарина. Әкиятен яраттырсаң болмашы сабылында. Иркенеп тәкиләнәшеп уйнаклашып калына. Уйнаклаша калындар, кылындырга болында. Тук-тук килеп кушты яклар җибәрде алталымнан. Балачакны хәтерләп
жетсін ойыншақ шуғылына. Балындарға болата. Ойнақлаша, ойнақлаша, ойнақлаша балындар, балындарға болата. Ойнақлаша, ойнақлаша, ойнақлаша балындар, балындарға болата. Ойнақлаша, ойнақлаша, ойнақлаша балындар, балындарға болата. Бик зур рәхмәт, Дарина. Ә хәзер, хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз. Татар халык җыры номинациясендә сәхнәдә Габделбаров Инсаф, Айли Гөлкәем. Татар халык җыры. Айли Гөлкәем, татар халык җыры белән Габделбаров Инсаф. Әлегә, хөрмәтле дуслар, сәхнә түренә каршы алыгыз. Әхмәтҗанова Энҗе, ятим бала, татар халык мөнәҗәте.
Афарин Ахмаджанова Энже. Aferin. Иң яш катнашучыларыбызның берсе. Әйдәгез әле. Алкышларга күмик әле, дуслар. Афарин. Aferin. Күпме моң, күпме Искиткеч, аһәң, искиткеч. күпме байлык. Моң татар халкына бик хас булган сыйфатларның берсе моң. Инде рус теленә дә тәрҗемә ителмидиләр. Татар халкы моң белән яшисез. Моңа әле дан бер кат инанып куйдыгыз. Хөрмәтле дуслар, без менә сәхнә артында сөйләшеп утырганда шундый бик кызыклы фактларга дучар булдык. Ул да булса, безнең сәхнә артында бастыручы егетләребез һәм инде махсус кунаклар арасында бар икән. Аларның арасында шундый җегетебез, ул инде күптән түгел Мәскәүне дә яулап кайтты. Инде Казан турында сөйләп тә торасы юк. Мәскәү, Казан белән генә син шикләнмә. Ул инде Авропа күләм үткәрелә торган күп кенә ярышларда да катнашып, шулай аларда да әле призлы урыннарны шактый алган. Иң мөһиме, ул да булса үзенең 16 яшендә инде Ознакай якларында беренче урынны алган булган Бика Фест фестивалендә. 16 яшында. Бүген исә ул инде зур егет, җиткән егет, үзенең саксофоны белән шушы Бика Фест 2015-тә махсус кунак буларак чыгыш ясый. Каршы алыгыз, хөрмәтле дуслар, танылган саксофон остасы Артур Маузер Сакс. Алкышлар!
Бүгінгі фестиваль кешебіздің махсус қонағы Артур Маузер Сакс. Алқышлар. Артурға хаманың саксофонына қойынар алқышлар. Артурға айрым һәм саксофонына айрым. Хөрмәтле дуслар, без инде әйтеп үткән идек, ул да булса, бу елгы Бика Фест 2016 ул да булса 2 юнәлештә. Беренче юнәлеш ул җыр юнәлеше, икенче юнәлеш ул да булса шигъри юнәлеш. Без инде җырчыларны ишеттек, хәзер нәрсә әйтеп китерләр микән безнең шигъри юнәлеш катнашчылары? Тукталырбыз шушы юнәлешкә һәм хәзер сәхнәгә чыгачак егет турында мен үземә күрә бер мини досье тупладым. Әлеге егет бик матур, ул 6 класста укый, аңа 12 яшь, һәм ул жужында чыгып, бик матур кыз Гөлширә турында шигырь сөйләячәк. Каршылыгы сәхнәдә Хабибуллин Надир. Резида Валиева, Гүлширә. Бер кайгысыз йөргән чакта апа миңа бәла тотты. Син атешник бит Хәмид, ди. Гүлширәгә ярдәм ит, ди. Бер файдасы булмасмы, ди. Ортка җири классны, ди. Аяк терәп каршы тордым. Төрле хәйлә курган булдым. Нәрсәләр генә әйтмәдем, берни дә ярдәм итмәде. Җәмәгать эшем дип сиңа токтылар бит кызны миңа. Кыз берни аңламый, әйткәнне дә соңламый. Эшлегә дә шаккатмый, берлегә дә шаккатмый, һич укырга яратмый. Кызара да белмим менә, чырык-чырык күләгенә ярый әле күлә белә. Тарихтан да булышам, сызымнан да булышам, өйләренә дә керәм, дәресләрен тикшерәм. Чын күңелдән булышам, өйрәттем дә тизрәк моннан кутылыйм дип тырышам. Үзем моны ышанам. Бәлә булдың бит миңа, дим, оят түгелме сиңа, дим, утырып укый белмисең, дим, чиккә мәлләсең, дим. Шулай ырыша торгач, озак ырыша торгач, кыз әллә миннән туйды, кинәт үзгәрде дә куйды. Шунда да укый башлады. Якалыңына түгел, күп гадәтләрен дә ташлады. Элеккеге кебек гөлми, ишек аларында йөрми, нигәдер безгә дә керми. Ничек аңларга да белмим. Шунысы гаҗәп бит, малай. Күңелсез икән алай. Нигәдер күрәсем килә, хәлләрен беләсем килә. Инде үзем дә шаккатам. Аннан карыйм, моннан карыйм. Бер кайда да күренмәгәч өйләренә барып кайтам. Ул китап өстендә баш күтәрми бер көндә. Аннан нишли бит кара, һәр көн сайын дәрестән соң китапханәгә бара. Әллә нинди мин белмәгән китаплар эзләп таба. Шуңа миңа керми икән, сораулар да бирми икән. Әллә чыннан белер өчен, әллә миннән көлер өчен шул кадәр укып килә, әллә нәрсәләр белә. Дәрестә дә матур итеп шакматып җавап бирә. Класс тыңлый, таң калып, апа тора. Сокланы. Мин эчемнән утырам башына. Инде дим, нәрсә дип шулай тырыштым икән, күңелен рәнҗетерлек итеп нигә ырыштым икән? Сагындыра якын итеп, яннарына киләре, дөньяларына яңгыраты, матур итеп күләре. Сагындыра. Дуслар, бу хәлләрдән кутылырга нинди хәйлә курыйм икән? Әллә үзем артка калып, аннан ярдәм сорыйм икән? Бик зур рәхмәт, сәхнәдә Хабибуллин Надир булды. Хәзер, хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз. Сәхнәдә бер шәм яна дигән проза әсәре белән Галиева Алинә. Каршы алыгыз. Аның уты пыскып кына чыкканлыктан, яктылык бөтен бер бүлмәне биләп алган караңгылыкка каршы тора алмый. Моны аңлаган шәмнең яктысы ничек кенә тырышса да инде ут элеккечә төрләп кабынмыйчак.
аны сүндірер ішінде бір ұқтану жейді. Ләкин бирешәсе келмей. Ғұмырың бойы бұл вақытның бұласын күтіп яшәді, хәзір генә тормышның тәмін білген шикелле, аны җибәрә алмыйча азаплан инде. Кызык. Бер шәмена. Яктыртуы көчсез. Караңгылык белән очрашу мизгеле аның күңеленә шом өсти. Куркыта. Ул үзенең шәүләсендә кылган гөнаһларын, яман гамәлләрен яшерергә тырыша. Тик алар нигәдер аның сүзләренә колак салмыйча, яңадан калкып чыгалар. Тәүбәгә дучар булмаган әлеге гөнаһлар юри шулай үз-үзләрен күрсәтергә омтылалардыр мөгаен. Янәдән агып төшкән бер тамчы яшь караңгылык дөньясына тагын бераз якынайтты. Әлеге шәм күпме гомер яшәгәндер дә, яшәүнең мәгънәсе булырлык нинди эшләр эшләгәндер. Билгесез. Аның күпләргә дөрес юлны күрсәтмичә ялганлаганы, бәлки бөтенләй борылып баскан вакытлары да булгандыр. Алай булмаса, җанына урын таба алмыйча адашып йөрмәс иде. Зланыш. Бер шәмена. Эленеп кенә торган бер тамчы ут, хәзер мин сине ташлап китәм дигән сыман урынында биешеп куя. Караңгылык шуны гына көткәндәй мыскылы ыржая да, кулларын сузып, шушы гаҗәеп дәрәҗәдә зәгыйфь җанны үзенә кийтмәкче була. Таушанланып беткән йөрәк моның белән килешергә теләмичә шашынып тибәргә тотына. Менә шушы минутны, секундны гына яшисе иде дигән шикелле. Тик соң инде вакыт чыгып бара. Артта яхшылыкны да, начарлыкны да туплаган бер сукмагы. Анда очраган җаннар, чынга ашмыйча калган өмет, хыяллар. Бер шәм бөтен бер дөньясын яктыртасы килү теләге белән яна. Хәер, яна дип әйтү дөрес тә булмас. Аның изге гамәлләр эшлисе, яхшылыклар классы җаннарны яктыртасы килә. Ул яши бу җиргә ни өчен туганын, яшәүнең нидән гыйбарәт икәнен оныткан ахрысы. Бер шәм бөтен көчен җыеп балкып куйды. Аның яктысында югалганнар барасы юлларын таптылар, начар юлга баскан яктылык ышкынының кай җирдә икәнен күрде. Шул нотада шәм караңгылыкта эреп юкка чыкты. Ләкин аның ышкыны кереп калган җаннар бөтен бүлмәне меңләгән, миллионлаган нәни утларга тутырдылар. Кабаттан бер шәм тормышы башланды. Сезнең алкышларыгыз сәхнәдә булды Галиева Алина. Әлегә сәхнә түренә чакырабыз Зарипова Җәмилә. Хәлләрегез ничек дип сорамагыз дигән шигырь белән. Ильяс Хидулин. Хәлләрегез ничек дип сорамагыз. Хәлләрегез ничек дип сорамагыз. Сезнең хәлдә, безнең хәлдә, хәл эчендә. Илсезлектән телсезлеккә күчкән халык, как ятакта җан бирүче зат төсендә. Хәлләрегез ничек дип сорамагыз. Сары йортның сарылыгы һич тә уңмый. Бу афәттән котылырга бик тырышып,
яңа төсләр куллансак та, һич тә кунмый. Ачкычларны яратуы җиңел түгел. Тимер йозак тавышлары җанда чыңлый. Бу вакытның өзек буыннарын җыя алмыйча, гаҗизләнеп, күңел сызлый. Хәлләрегез ничек диеп сорамагыз. Чыга алмыйбыз үткәннәрнең кыршавыннан. Халык әллә тилердеме? Һич туктамый бер өзлексез түрәләргә баш ырудан. Кат-кат кырык кабатлана. Ә без һаман мусаларсыз мисырлыктан чыга алмыйбыз. Чыга алмыйбыз. Безнең хәлләр хәл эчендә. Хәл эчендә. Хәлләрегез ничек диеп сорамыйбыз. Сорамыйбыз.